Кулларымда шул ук бугаулар, баш эчемдә шул ук кайгыларым. Уяныр дип көтеп торганнар. Ах, ник үрде мине хыял белән, ник тилертеп кайтмас язларым? Ник төш кенә соң ул минем шатлыкларым? Ник белмәс өн, кайгы, азабым? Тукай булган, моңы калган сеңгет урамга, шагыйрьне мин күргән кебек булам, борма юлга карап торам. Загораются волчьи глаза. Сколько мяса, людей и коней. Вот одной перестрелки цена. Вот ночной урожай батарей. Волчьи стаи вожак матер. Предвкушение пира хмелем так и замер. Его пригвоздил чуть не рядом раздавшийся стон. То к березе, припав головою, бредил раненый болью томим. И береза качалась над ним, словно мать убивалась над